ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Хөрмәтле мөмин мөселман кардәшләр, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Аллаһ субхана ва тааляның рәхмәте белән шушы җомга көнендә бергәләп күрергә насыйп булган. Аллаһның йорты мәчетләребезгә шушы җомга көнендә үз аякларыбыз белән килеп, сау сәламәт килеш иман белән намаз укый алган хәлебездә без Раббыбызга шөкер әйтергә һәм дә Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә бүгенге җомга көнендә бигрәк тә салават шәрифләребезне әйтүдән оныта күрмик, җәмәгать. Менә без һәрберебез дә беләбез, ислам диненең, исламның биш терәге бар. Лә иләһә илляллаһ Мухаммәдур Расулуллаһ дип әйтү, биш вакыт намазга керешү, тотарга ураза Рамазан шәриф аенда, мөмкин кадәр кешенең нисабы тулса зәкят бирү һәм мөмкинчелек булган вакытта гомергә бер мәртәбә хаҗ кылу бу ислам диненең терәге булды, нигезе булды. Шуларны үтәгән кеше, әлхәмдүлилләһ, мөселман булды. Әмма Иман дигән төшенчә бар, иманның алты терәге бар. Алты терәге, алты нигезе бар. Без алар хакында әйтәбез, әмәннә билләһи, Аллаһка инану, Аллаһка ышану, бу үзенә зур бер гыйлем. Аллаһка ышану җәмәгать зур гыйлем. Аның фәрештәләренә иман китерү, күзгә күренмиләр болар. Күзгә күренми торган әйберләр. Фәрештәләр җәмәгать булалар балага җан өрә торган, хатыннарның карыннарына керә торган, җанны ала торган, ике якта язып утыра торган ике фәрештә бар. Алда һәм артта ике фәрештә безне саклап йөриләр. Безнең тирәбездә Дүрт фәрештә, бер шайтан, карин. Әгәр дә без иманыбызның ныгытсак, дүрт фәрештә бер шайтанга каршы көрәшә. Зәгыйфьләнсәк, шайтан безгә якынрак килә, фәрештәләр сакламый. Иман китерәбез китапларга, Инҗил, Тәурат, Зәбур, Коръән Аллаһтан иңгәнлегенә. Иман китерәбез Пәйгамбәрләргә Аллаһтан килгән 124 мең пәйгамбәр һәм расул килеп китте бу дөньяга. 124 мең, 124 тысячи пророков были на этой земле. Адәм балаларын хакыйкатькәннәр өчен. Һәм җәмәгать бар, тагын ике иман нигезе. Шуның бишенчесе кыямәт көнендә кубарылу, Кыямәт көнендә тору. Кемдер моңа ышанмаска мөмкин, әле иманга якын булмаган кешеләр сез беләсез. Аллаһка ышанам ди, Коръәнгә ышанам, пәйгамбәргә ышанам, но кабердән торганга инанмыйм диючеләр бар. Бу җәмәгать әле мөмин мөселман булмаган. Кыямәт көнендә ышануга кубарылуга без ышанганнан соң гына мөмин булабыз. Һәм соңгысы бар алтынчы Терәге бар иманның, ул да булса тәкъдир. Предопределение. Ва хайрихи ва шәррихи. Хәерлесе дә, яманы да Аллаһның тәкъдире икәненә инанмыйча без мөмин мөселман була алмыйбыз. Әйдәгез, бүгенге шушы вәгазьдә әз генә тукталабыз. Тәкъдир мәсьәләсенә җәмәгать. Без инде әлбәттә күпләребез зур гыйлем алырга вакытыбыз юк. Күпләребез сәүдәгәрләр, күпләребезнең эше бар, сәүдәдә яки сәфәрдә без. Шуңа күрә без бу мәсьәләне җиңелчә генә безгә менә гади мөмин мөселманга тәкъдир дигән төшенчә нәрсә бирә? Нинди файдасы бар аның безгә? Шуны бүген кыска гына вакыт эчендә без сезнең белән танышып китәргә тырышырбыз. Иң әүвәл Коръәни Кәримдә аят бар, ике аят. Хадид сүрәсендә железо. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ма асабакум мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум". Илля фи китабин мин кабли. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля әйтә, сезнең үзегездә, җирдә, кайда булса, ниндидер бер күңелсез, хәерсез бер вакыйга булса, авырып киттегез, акчагызны югалттыгыз, ниндидер бер авария булды, нәрсәдер булды. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу инде сезнең ди вакыйгагыз давно ди было записано Аллахом. Мин кабли ан набрааха. Сезне бу дөньяга яратканчы ук сезнең проблемаларыгыз уже были записаны. Сезнең белән нәрсә булачагы тормышта, сез бу дөньяга килгәнче үк язып куелган иде Аллаһның бөек китабында. Без аннан кача алмыйбыз. Һәм әйтә Аллаһ субхана ва тааля, инна залика аля Аллаһи ясир. Бу ди Аллаһ өчен бик җиңел, бу гыйлем Аллаһ язып куйган тәкъдир Аллаһ өчен авыр түгел ди. Так, киттек дальше. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә аңлата хәзер. Шушы беренче аятны Аллаһ аңлата. Нәрсә өчен? Әллә тәсәү аля ма фатакум ва ла тафраху бима атакум. Югалткач кайгырмагыз ди. Не печальтесь тому, что вы утратили. Әмма нәрсәнедер алсагыз, если что-то приобрели, артык шатланмагыз ди. Инналлаһа ла юхиббу кулля мухталин фахур. Артык мактанып, масаеп йөргән кешене ди Аллаһ яратмый. Нәрсә дигән сүз бу? Җәмәгать, безнең тормыш бер дә тик тормый. Без нәрсәнедер табабыз, нәрсәнедер югалтабыз. Бүген безнең сәламәтлек бар, иртәгә какшап китте. Бүген безнең акчабыз бар иде. Карасак, иртәгә әзәйгән, югалган. Бүген минем настроением бар иде. Иртәгә юк. Менә җәмәгать, менә бу халәт, менә бу үзгәрүләр безнең тормышыбызда беркемнең дә сәбәбе белән түгел. Күрше дә моңа гаепле түгел. Иң әүвәл бу синең тәкъдирең. Шуны кабул ит. Бу Аллаһның тәкъдире белән булды. Мисал өчен, кеше бүген акчасын югалтты. Вот у вас нет сегодня ни дела, ни бизнеса, все потеряли, югалттыгыз. Бу тәкъдир. Әлхәмдүлилләһ. Хәзер бу тәкъдир дип тик утырыргамы? Юк. Аллаһы Тәгаләгә тапшырып, шушы элекке сәүдәне, бизнесны кире кайтарасың икән, тырыш. Менә бу тырышлыгың шулай ук тәкъдир. Әгәр дә сәүдәңне кире кайтардың икән, бу да тәкъдир. Авырып киттең, тәкъдир. Нишләргә хәзер? Әйтергә менә минем тәкъдирем авыру, мин дәваланмыйммы? Юк, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтә, Инналлаһа әнзәлә дәва дәва. Аллаһ Тәгалә ди, авыру да иңдерә, дару да иңдерә. Фәҗәлә ли кулли дәин дәваан. Һәрбер авыруга бер дәва бар ди. Фәтәдәвау ва ла татадавау бил харам. Дәваланыгыз, әмма харам юл белән дәваланмагыз ди. Ягъни дәваланырга кирәк, сәбәбен кыл. Бу да тәкъдир. Әгәр дә тәкъдиреңдә булмаса, дәвалану дәвалана алмыйсың. Сәламәтлеккә ирешү ул да тәкъдир. Без җәмәгать тәкъдиргә нәрсә язылган, шуны үтәмичә бу дөньядан китмибез. Бер вакытны бер мөселман җегете белән бәхәсләшәм. Кызык хәл инде. Видимо, шәһәр җегете генә авылда бер дә булганы юк. Миңа бу әйтә, хәзрәт, ди, менә шундый бер хәдис бар, ди. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә сез, ди, хак тәвәккәллек белән тәвәккәл кылсагыз, Аллаһка тәвәккәл кылсагыз, мин сезне, ди, кышлар кебек ашатам. Хәдис сахих. Кышлар кебек ашатам, ди. Кышлар карыйсыгыз, җәмәгать, иртә белән, ди, буш карын белән эчеп китәләр, Кич белән тулы карын белән кайталар. Боларның банковский карточкалары да юк. Боларның бизнес та юк. Боларның бер нәрсә юк. Но болар тук. Бу кеше миңа әйтә, бу җегет әйтә, хәзрәт, менә мин тәвәккәл кылам Аллаһка ди. Аллаһ та иншалла кышлар кебек ашатыр мине ди. Мин әйтәм, син җегет яшисең ахыры шәһәрдә генә. Син мәйтәм, беләсеңме соң, алар шәһәрдән чыгып китәләр кырга. Кырда трактор йөри сукалап. Сука артыннан менә бу шәһәр кышлары эчеп йөриләр тузан эчендә. Трактор артыннан тегеннән чыккан суалчаннарны эзләп йөриләр. Алар эшлиләр. Кышлар эшлиләр. Тәвәккәл кылып чыгып китәләр. Эшлиләр, тулы корсак белән кайталар. Шуңа күрә җәмәгать кайвакытта мөселманнарга менә мин сөйләгән вакытта ир белән хатын арасында бәхәс чыга. Хатын әйтә, иренә эшләми ди. Ире әйтә, тәкъдир шушы ди. Менә без бергә булырга насыйп булган. Менә шуңа күрә менә бу безнең тәкъдир. Хатын әйтә, бераз генә эшләсәң, иркенрәк булыр иде тормыш ди. Сабыр ит, бу безнең тәкъдир ди. Кайвакытта мөселманнар тәкъдирне кулланалар үзләренең ялкаулыкларын ябыр өчен. Юк. Ул җәмәгать тырышлык та тәкъдир, эшләү дә тәкъдир, табу да тәкъдир, бу минем тәкъдирем дип ялкауланып яту, бу инде җәмәгать Аллаһның тәкъдир иманына иман китермәү. Шуңа күрә җәмәгать без шушы тормышка Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире белән килгән. Шушы тәкъдир белән без яшибез. Һәм шуның белән бу дөньядан китәбез. Бу тәкъдир безнең җәмәгать үзгәрми. Шундый бәхәс бар. Әйтәләр, Расулебез саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисе бар. Әгәр дә тормышыңның, гомереңнең озын булуын теләсәң, ризыгыңның киң булуын теләсәң, туганнар белән араңны өзмә. Сорыйлар, хәзрәт, ә менә туганнар белән араңны өзмәсәң, синең гомерең озынаямы? Ягъни тәкъдирең үзгәрәме? Күпчелек галимнәр әйтәләр, гомер үзгәрми. Чөнки Коръәни Кәримдә аят бар, Аллаһ субхана ва тәала Әл-Мунафикун дигән сүрәдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Иза жаа ахадакумул маут фаякул рабби лаула ахартани иля аҗалин кариб. Фаасаддака ва акун минас салихин. Лә юахираллаху нәфсән изә җәә әҗәлүһә. Кешеләрнең, кайбер кешеләрнең үлем сәгате җиткәч, әйтерләр ди, и Аллаһ, минем бераз генә гомеремне озынайт әле. Мин садакалар биреп изгеләрдән булыр идем дигәч, Аллаһ Тәгалә юк. Әҗәле җитсә ди, бер кемнең дә, бер кемнең дә Мин гомерен озынайтмыйм, ди. Ә туганнар белән араңны яхшы сакласаң, хронологически гомерең озынаймый. Озыная синең бәрәкәтле тормышың. Син тормыштан бәрәкәт аласың. Синең тормышың мәгънәле була, синең тормышың динле була, синең тормышың хәерле була, син күбрәк сәламәт буласың. Шуңа күрә җәмәгать Бу дөньяда тәкъдир Аллаһ Тәгаләнең зур нигъмәте. Бер заманны Сөләйман алейһиссәлам, Сөләйман, патша Сөләйман утыра җәмәгать үзенең өстәл артында. Монда янында утыра аның ярдәмчесе. Ярдәмчесе каршына килеп утыра бер зат һәм күзе белән күзен дә алмый Сөләйманның ярдәмчесеннән. Бу моңа карап-карап тора да, Әй, Сөләйман, ди, мин монардан куркам, ди, мин, ди, китим әле, ди, Һиндстанга, Һинд утравына. Бу китә, Сөләйман сорый монардан, ә бу була үлем фәрештәсе, Газраил. Син, ди, аңа ник шулай куркыныч карадың, ди. Миңа, ди, әмер кылдылар, бу кешенең җанын алырга Һиндстанда. Ник монда утыра икән бу дип гаҗәпләнеп карадым. Шуңа күрә ни өчен менә бу тәкъдиргә ышану кешеләргә файда бирә, кай вакытта мин ишеткәнем бар, ник кенә киттем икән? Ник моның белән киттем икән? Ник миңа әйткәннәр иде, җәяү бар дип, почему я поехал на автобусе? Менә машина белән бармаган булсам, бүген авария булмый иде. Юк. Тәкъдир, тәкъдиргә иман китерү шуннан гыйбарәт, җәмәгать, белегез. Сезгә булган әйбер никогда бы не миновало. То, что миновало, это никогда бы с вами не случилось. Кем шуңа ышана, кем инана шушынарга, язган әйбер булачак. Язмыштан бер кем дә уза алмый. Беләсезме, күпме файда аласыз? Күп кешеләрнең аэрофобия, самолетка утырырга курка. Язган икән, син аннан котыла алмыйсың. То, что син пока самолетка утырмыйча йөрисең җәяү, вот исән сау йөрим, это не потому, что син самолетка утырмыйсың. Это потому, что сиңа пока Аллаһ әҗәлең җитмәгән. Шуңа күрә ничек кенә теге саклану чарасы кирәк, Кеше бөтенләй дә мин тәкъдиргә ышанам дип сакланмыйча ярамый йөрергә. Чөнки Расулебезнең хәдисе бар, әл-викаяту хайрун минәл иләҗ, профилактика лучше, чем лечение, саклагыз ди үзегезне. Авыру тимәсен дип, авария булмасын дип кирәк, но тәкъдирдән кача алмыйсың. Тәкъдир. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу дөньябыз безнең Аллаһ субхана ва тәгалә шушы ике аятта Хәдид сүрәсендә безгә аңлатты. Кайвакытта җәмәгать кайгырабыз бит инде. Коръән әйтә, Лә тәсәү ди, бима фатакум. Югалтсагыз кайгырмагыз ди. Ә берәр нәрсә алсагыз, шатланмагыз ди. Менә үзегездән сорап карагыз. Можно так жить? Кайгырмыйча, шатланмыйча булмый бит инде. Ничек инде менә безнең бала туды, ничек шатланмыйбыз? Менә без бүген алдык прибыль, ничек шатланмыйбыз? Ә менә берәү югалтык, ничек кайгырмыйбыз? Җәмәгать, бер хакыйкать бар. Әгәр дә кеше тәкъдиргә инанган икән, әгәр дә без тәкъдиргә инанганбыз икән, шатланган вакытта әлхәмдүлилләһ диегез. Әгәр дә әлхәмдүлилләһ дигән сүзне ычкындырсагыз, әйтмәсәгез, сез тәкъдиргә иман китермәгән буласыз. Ни өчен? Чөнки бу әйберне мин үзем эшләдем. Это я построил. Моны мин таптым, моны мин эшләдем, менә кулым белән эшләдем. Юк, Аллаһ Тәгалә сиңа 50 мең ел алдан до сотворения мира уже записал. Бу тәкъдир. Сиңа язылган иде. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ. Әгәр дә бер әйберне югалтсагыз, җәмәгать сабыр итәргә кирәк. Бәргәләнмә, кайгырма, кешеләрне сүкмә, гөнаһ юлга кереп китмә. Бу синең тәкъдирең. Әмма белегез, җәмәгать, Коръәни Кәримдә Йосыф галәйһиссәламне әтисе Якуб югалта. 10 яшь булган вакытта Йосыфны кыйга ташлап саталар Египетка. Якуб, карагыз. Якуб пәйгамбәр һәр көнне тәхәҗҗүд намазына торып дога кыла. Кайтарамы Аллаһ Тәгалә? Кайтарамы? 40 елдан соң гына. Якуб һәр көнне тәхәҗүдтә торып дога кыла. Кайтамы бала? Юк. Но шушы догасы белән Йосыф 40 яшьтән 40 елдан соң Мисырның патшасы була. Вы не знаете, что эта потеря для вас это, возможно, самое лучшее время и самый лучший исход. Бакара сүрәсенең 216 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Аса ан такраху шай'ан фахуа хайрул лакум. Шәт сез ди нәрсәне дә яратмыйсыз, менә бу әйбер миңа ошамый. Фахуа хайрул лакум. Бу сезнең өчен хәерле ди. Менә син акчаны югалтмаган булсаң, шәт син дога кылмаган булыр идең. Гаса ан тухиббу шәйән, нәрсәне син яратасың, фәһуа шаррул ләкум, сиңа ул зыян булырга мөмкин. Аллаһу а'лам ва антум ла ва антум ла та'ламун. Аллаһ белә, сез белмисез. Соңгы сүз итеп әйтәсем килә, үткән 2 ел элек, 2 ел элек ифтар мәҗлесенә чакырдылар. Ифтар мәҗлесенә чакырды бер кеше. Олыгайган инде ул, чәчләре ак. Гомер буе бизнесмен булган икән. Бик күп акчасы булган. Мин янына утыргач, миңа әйтә, хәзрәт, ди, менә мин беренче мәртәбә гомеремдә ифтар ди, үткәрәм, ди. Беренче мәртәбә уразада, ди. Хәзер, ди, Фатиха сүрәсен өйрәнә башладым, ди. Нәрсәдән соң? 400 миллион сум югалттым, ди. Менә мин әйтәм, абзый, белдеңме Фатиха сүрәсенең бәясен? Менә Фатиханың бәясе күпме? Пол миллиарда. Хәзрәт ди, 400 миллион югалтмаган булсам, ди, мин бу юлга кермәгән булыр идем, ди. Шушында Казан шәһәрендә әйтте миңа, ифтарда 2 ел элек. Беркем белми. Аллаһның тәкъдире. Әмма Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, мин сезне берегезне дә ди, бушка, бернинди сәбәпсез сезгә авырлык бирмим ди. Шуңа күрә тәкъдиргә ышану һәрберебезгә дә җәмәгать бу дөньяда кирәк. Безнең җаныбыз тыныч була, сәламәт булабыз. Әллә нинди хаталар ясамыйбыз, үкенмибез, кайгырмыйбыз. Киләчәккә безнең өметебез була һәм җәмәгать беләбез. Бу дөньядан Аллаһ Тәгалә үзе идарә итә тәкъдире белән әҗер-савап алабыз, сабыр итәбез һәм булган гомеребезгә канәгать булабыз. Акулу каули һада ва астагфиру лакум фастагфируһу иннахул гафур рахим ва самиу дуа.